Герман кие безнең авылга кинәт килеп кирде. 1941 елның көзендә аулак иләрдә бер мәлне гел шушы көйне җырлый башладылар. Моның нибары 3 җыры бар иде кебек. Тын гына шәл бәйләп утыручы килен яки кыз бер вакыт күкрәк тутырып бер сулыш ала да, борын астыннан гына көйли башлый. Шуны гына көткән гармунчы да гармун телләренең сөякләреннән шапы-шопы китереп бармак шудырып ала һәм эргәгә керә. Чын йөрәктән, күкрәк тавышы белән җырлыйлар. Атландым атның биленә, киттем Герман җиренә. Герман җире яшел үлән, әллә кайтам, әллә үләм. Җырның беренчесе тәмамланганда күп кешенең күзендә яшь була. Чөнки Герман сүзе ата-бабадан килгән зур бәхетсезлек, ятимлек, толлыкны аңлата иде. Герман диюгә авылның 3 карты искә төшә. Булар метрда 10 сантиметр биеклегендәге Әптәл карт. Ул гомер буе үзенең ярманда плин булуын сөйли торган иде. Икенчесе аз сүзле, чиста йөзле Хәнәфи карт. Әсирлектә газап чигеп ятканда укымышлы егетләрдән танцга өйрәнеп кайткан. Өченчесе кызыл сипкелле, җирән сакаллы Хәйрулла абзый иде. Анысы немец сүзләрен кыстырып сөйләнә торган иде. Хәер, 4нче карт Насыйбулла абзый да бар. Әмма ул география, тарих буенча гадәттән тыш төгәл мәгълүматлы булганга күрә, элеккеге әсир булудан бигрәк без аны зур, укымышлы бер кеше буларак кабул итә торган идек. Инде тол калган киленнәр күз яшьләрен яшереп тормыйлар. Алъяпкыч итәге, яулык пычмагы белән яшьләрен сөртеп алалар. Җырга гармунчы да кушыла. Герман киен, Герман киен, Герман киен яратамлай. Герман киләренә җырлап, хәсрәтемне таратам.